Каюм Насыри, Гөлнәзек әкияте. Борын заманда Гөлнәзек дигән бик ярлы кеше бар иде. Шайтаннан да ярлы иде ул. Баласы чагасы бик күп иде аның. Бу Гөлнәзек үзе эшлексез, бик ялкау кеше иде. Ярлылыкка чыдый алмаенча, өеннән чыгып качты. Бер тал чыбыгыннан бөгеп җая ясады, чырадан юнып ук ясады да китте бер урманга. Барып җитте. Анда бер дию пәрие очрады. Гөлнәзек аны күреп бик куркып, дер-дер калтырый башлады. Инде моннан ничек котылырмын дип торганда, дию пәрие килеп җитте дә әйтте: "Син ни кеше? Монда ни эшләп йөрисең син?" диде. Гөлнәзек әйтте: "Мин аучы, ау ауларга чыктым", диде. Дию: "Кулыңдан ни нәрсә синең?" "Ук белән җәям", диде Гөлнәзек. "Диюләрне атып үтерергә чыктым мин", диде. Моны ишеткәч, дию бик курыкты. Куркуыннан печән кибәне кебек булып кабарып ыңгыраша башлады ки. Гөлнәзеккә әйтте: "Әйдә, дус, миңа кунак бул син. Сине сыйлап җибәрим әле", диде. Моны ишеткәч, Гөлнәзек бигрәк тә нык куркты. Дию белән барырга да курка, калырга да курка икән. Алай да диюгә ияреп китте шул. Диюнең өенә барып җиттеләр. Ул арада кич тә булды. Бу дию Гөлнәзекне ашатты, эшертте, бик сыйлады. Гөлнәзеккә урын җәеп бирделәр. Гөлнәзек ятты. Бер дә күзенә йокы кермәде. Алай да ни булыр икән дип йоклаган булып ятты. Ул арада дию хатынына әйтте: "И хатын, башымызга бер бәла очрады бит. Моннан ничек котылмак кирәк?" диде. Хатыны әйтте: "Бу кеше йоклагач, өстенә таш кертеп салыйк. Таш басып үтерер дә, таң аткач чыгарып ташларбыз аны", диде. Гөлнәзек йоклаган булып бу сүзләрне тыңлап ятты. Аннан соң төнлә торып, дию хатыны белән таш алырга тышка чыгып киттеләр. Ә ул арада Гөлнәзек урыныннан торып, үз урынына утын агачлары куйды да өстенә тун япты. Имеш, кеше ята. Үзе мич арасына качты. Ташны күтәреп керделәр дә китереп салдылар моның өстенә. Тун астындагы утын агачлары шытырдап уалды. Янә беравык торгач, ул ташны чыгарып ташладылар. Алар чыгып киткәч, бу Гөлнәзек тун астына кереп янә ятты. Булар өйгә кергәч, Гөлнәзек йокыдан уянган кебек булып киерелде, сузылды да: "Ай-һай, дию дус, өең бик тынычсыз икән синең. Түшәмнән өстемә әллә бет, әллә таракан төште. Ят кеше булсагыз, өегезне кая куяр идем, үзегезне кая куяр идем. Әле дә дуслык хакы бар", диде. Моны ишетеп, дию тагы бигрәк шүрләде. Бу Гөлнәзектән аерылып калырга да курыкты. Әйтте: "Әйдә, Гөлнәзек дус, мин сине өеңә чаклы озатып куйым", диде. Гөлнәзек: "Ярар", дип бергә чыгып киттеләр. Гөлнәзекнең өенә барып җиткәндә, ул әйтте: "Дию дус, син монда торып тор, мин өйгә кереп әйтим. Хатыным азрак өйне җыештырсын", дип өенә кереп китте. Ә дию ишек төбендә калды. Гөлнәзек хатынына әйтте: "Мин, хатын, бер кунак алып килдем безгә. Мин синнән сорармын, кунакка ашарга китер дип. Син миңа 3 тапкыр әйткәнче, җавап бирмә, тик тор. Мин 3 тапкыр әйткәч, син әйт: кунак алдына китерергә бер нәрсәмез дә юк лабаса диген. Мин кичәге диюнең башын, 3нче көнгә диюнең түшен китер дип әйтермен", дип хатынын өйрәтеп куйды да диюне өйгә алып керде. Диюне утыртты, хатынына әйтте: "Кая, кунакка ни бар ашарга?" диде. 3 тапкыр әйткәнче, хатыны тик торды. 3 әйткәч, хатыны әйтте: "Кунакка да түгел, үзебезгә дә юк ашарга. Ничә көннән бирле балабыз чагабыз белән ач торабыз", диде. Гөлнәзек әйтте: "Ник булмаска, бар лабаса. Кичәге диюнең башын, 3нче көнгә диюнең түшен китер", диде. Дию пәрие моны ишеткәч, өй почмагын күтәреп чыгып качты. Барганда диюгә бер төлке очрады. Дию сулуы кабып, мышкылдап бара иде. Төлке әйтте: "Ни хәл, дию дус, кая бардың?" диде. Дию: "Тукта, сөйләштермә, харап була яздым", диде. Төлке әйтте: "Ник, ни булды сиңа? Кайда ашыгасың шул кадәр?" Дию: "Менә шулай эш булды", дип төлкегә сөйләгәннән соң төлке әйтте: "И, дию дус,
Син аннан юкка куркасың. Ул Гөлназык, бик юаш кеше бит. Аның кулыннан бер нәрсә дә килми. Мин кичә аның 10 тавыгын ашап киттем. Әйдә барып, тагын да тавыкларын ашыйк дип, Гөлназык өенә таба кире кайтып киттеләр. Гөлназык моны ишетеп торды да төлкегә кычкырды. Әйдә, әйдә, төлке дус, кил тизрәк. Хәер, ялганчы икәнсең. 2 дию китермәкче булып, кичә 10 тавыгымны ашап киткән идең. Әле бер генә дию китерәсең имеш. Китер, китер тизрәк, бүгенгә берсе дә җитеп торыр, берсен тагы да иртәгә китерерсең, диде. Дию моны ишеткәч әйтте төлкегә. И төлке дус, ышанганым син идең, син мине сатарга алып барасың имеш, дип төлкенең койрыгыннан тотты да күтәреп җиргә бәрде. Төлке бичараның сөяк санагы көл булды, җаны чыкты. Дию качып китте, ә Гөлназык чыгып, төлкене тунап, тересен базарга чыгарып сатты да, икмәк алды, ач тамагын туйдырды.
Вся татарская история в одном подкасте. Лекторий «Миллиард татар».